Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Капиталь ремонт дәвам итә, җир асты юлларында эшләр кайчан бетер? Уку елы ахырына якынлашты, укучылары юлга китәчәк, ремонтчылар киресенчә эшкә тотыначак. Студентлар яшьләр сабантуен билгеләп үтте. Чаллы дәүләт педагогика университетында милли ярышлар узды. Җир асты юлларын ремонтлау өчен юлны ачтылар. Яңарту октябрь ахырына кадәр тәмамланырга тиеш. Бүген исә Глобус тукталышында объектны капиталь ремонтлау дәвам итә. Хәзерге вакытта нинди эшләр алып барыла? Тулырак безнең сюжетта. Сүтү эшләре кызу темплар белән бара. Глобус тукталышындагы җир асты кичүе ябык. Җәяүлеләр юлны зебра аша чыга. Монда светофор да урнаштырылган. Ләкин булар барысы да вакытлыча. Объект яңартылганчы гына шулай булачак. Меня устраивает то, что в городе все благоустраивают и ремонт делают, все ремонтируют. Капитальный ремонт всегда лучше. Надеемся на лучшее. Я всегда говорила, что самый запущенный, самый неблагоустроенный – это московские и вахитовские районы. Җир асты кичүе ябылудан тыш юллар да өлешчә ябылган. Ремонтчылар юл катламын ачкан. Вот для чего это делают? Для того, чтобы снова, заново, так скажем, сделать полностью гидроизоляцию. Каким способом это делать будет, мы вам покажем. То есть мы к этим работам, дай бог, со следующей недели приступаем. Контракт буенча барлык төзелеш эшләрен агымдагы елның 20 октябрена кадәр тәмамларга кирәк. Капиталь ремонт барышында җир асты кичүендә түшәм урнаштырылачак, төшү, керү, төркемнәре һәм башка күп нәрсәләр яңартылачак. Файзилә Шәймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Уку елы ахырына якынлашты, димәк, яңасына әзерләнергә вакыт. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында Наил Мәгдиев билгеләп үтте. Исегезгә төшерәбез, хәзерге вакытта шәһәрнең 8 мәктәбендә капиталь ремонт бара. Толырак Лилия Гатина материалында. Уку елы йомгаклары буенча Роспотребнадзор хезмәткәрләре кайнар туклану буенча лаборатория тикшерүләре үткәрделәр. Ахыргы нәтиҗәләр, искәрмәләр, шулай ук тәкъдимнәр шәһәр мэры Наил Мәгдиев адресына җибәрелгән. Я просил бы наших коллег, действительно вы правильно сказали, обратить на это внимание и принять меры для того, чтобы следующий учебный год мы уже пришли с устраненными недостатками. Мәктәпләрне һәм азык-төлек блокларын ремонтлау өчен финанслау кирәк дип билгеләп үтте шәһәр мэры. Җәйге каникуллар тиз узачак, димәк, мәгариф учреждениеләре җитәкчеләренә алдан планлаштырырга кирәк. Касается и косметического ремонта, там касается приобретения и замены посуды, там есть вопросы, связанные с функционированием технологического оборудования, поэтому соответствующие поручения расписаны. Хәзерге вакытта шәһәрнең 8 мәктәбендә капиталь ремонт бара. Барлык эшләр дә 1 сентябрьгә тәмамланырга тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллы дәүләт педагогика университеты студентлары яшьләр сабантуен билгеләп үттеләр. Милли татар бәйрәмен университет территориясендә уздырдылар. Традиция буенча барлык уен бәйгеләр дә булды. Капчыкларда һәм су белән тулган чиләкләр белән йөгерү, мендәрләр белән сугышу һәм башка уеннар. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Биредә Чаллы дәүләт педагогика университеты территориясендә сабантуй гадәттәгедән иртәрәк башлана һәм ул инде 3 ел рәттән шулай дәвам итә. Алар татар халык бәйрәмен зурлап, билгеләп үтәләр һәм традицияләрен үзгәртмиләр. Учишься, а тут сабантуй, все, отвлекся, побежал, поучаствовал. И вот с новыми силами, наполнился энергией, позитивом и пошел на пары дальше учиться, сдавать зачеты и экзамены. Кампус территориясендә төрле ярышлар оештырыла. Кайберләре чүлмәкне ябык күзләре белән ватарга тырыша, икенчеләре капчыкларда йөгерүдә ярыша. Кемдер армрестлингта кул көчен сыный. Мин күп сабантуйларда катнашам, ләкин студенческий сабантуй минем өчен бик нык йөрәккә якын, чөнки мин үземнең дуслар арасында, үземнең одногруппниклар арасында көрәшәм. Безнең ел саен сабантуйларыбыз үтә. Сессия алдыннан башларыбызны ял иттерү, күңелләребезгә җан тынычлык булу, бик нык рәхәт, шәп үтә. Ел саен сабантуйларыбыз конкурслары да күбәя, бәйрәмнәре дә күңеллерәк уза. Уку йортында сабантуй ул иң матур, зур бәйрәмнәребезнең берсе. Biz аны һәр елны үткәрәбез һәм иң мөһиме моны барысында безнең студентлар оештыра. Сез инде үзегез күргәнегезчә, безнең студентлар җырлыйлар да, бийләр дә, татар халык бәйгеләрендә дә катнашалар.
Ярышларда катнашкан һәркем тәм-туннар һәм канцелярия товарлары рәвешендә призларга ия була ала. Ләкин студентлар Сабантуйның төп бүләкләре әтәч һәм тәкә булды. Задолго до этого праздника национальной традицией было татар собирать подарки со всех желающих. И эту процедуру мы тоже выдержали. Студенты собрали все, что могут в виде подарков. Сабантуйның төп вакыйгасы Билбау көрәше булды. Анда инде 2нче ел рәттән көрәштә Риназ Мөхәммәтдинов җиңү яулый. Фазилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Төрле зәвык өчен һәм төрле төсләрдәге аяк киемнәре. Яршалыга Беларус аяк киемнәре күргәзмәсе килде. Анда итекләр, туфлиләр, ботинкалар сатып алырга мөмкин. Күргәзмә 3 июньга кадәр Үзәк сәүдә үзәгендә эшли. Шоулар Беларусидан сыйфатлы, уңайлы һәм җайлы аяк киемнәре белән янә үзләрен шатландыра алалар. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясенең киң сайлау мөмкинлеге барысы да сатып алучыларны гаҗәпкә калдырачак. Барлык тәкъдим ителгән модельләр фабрикада җитештерелгән. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киемнәре алырга мөмкин. Данные летние туфли очень комфортные, удобные, подходят на любую полноту ноги. И на такие проблемные ноги выпирающие косточки, деформация пальцев, а также обувь имеет очень красивую перфорацию. У мужчин в основном проблема на высокий подъем. Данная обувь это все предусматривает. То есть с одной стороны идет резинка, с другой стороны лип. Демисезон ботинкалар, ярым итекләр, төрле туфлиләр һәм җиңел сандалиялар бирдә киң төсләр гаммасы тәкъдим ителгән. Монда аяк киемнәре ассортимент бик киң инде. Менә мин бер туфли сөйләдем үземә. Аякка кигәчтә җиңел булып тора, җиңел шундай удобный булып тора. Бик ошады алам. Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе 3 июньгә кадәр Үзәк сәүдә үзәгендә булачак. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Постельное белье «Авокадо» от «Ночь нежна» за 1299. До конца месяца гинеколог плюс УЗИ или мазки за 1850 рублей. Альфа-клиник. Интимное восстановление после родов и при возрастных изменениях. Лечение воспалений, вируса папилломы человека. Телефон в Челнах 200 ровно 222. Компания «Толла». Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39.